Горлеевка районы Зур Ширкли авылында туып үскән. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Мәрьям Юсуп кызы Айбулатова 1 гыйнвар көнне 50 яшьлек алтын юбилеен каршылаган. Соң булса да уң булсын дип, якыннары Зур Ширкли авылыннан җизнәсе Мөнир, канигәше Тәнзилә, киленнәре Алсу, оныклары Мәдинә һәм Усман котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Шушы теләкләргә кызлары Мәрьям да гаиләсе белән бик теләп кушылалар. Энебез Али белән Мәрьямның бергә яшәүләренә көннәр узган саен бары тик шатланып кына гомер кичерәбез. Ике татлы балаларын матур итеп тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Инде Раилә дә, Усман да үз гаиләләре белән яшәп киләләр. Кияүләре, киленнәре дә үзләре сыман ук бик матурлар, уңганнар. Хәзер инде кадерлеләребез 4 оныкларына сөенеп яшиләр. Энебез белән киленебез әти-әниебезне бик кадерләп карадылар. Кызганычка каршы алар якты дөньядан бик иртә хушлашып киттеләр. Кайчан гына без Самара шәһәренә бармыйк, Мәрьямыбыз сый тулы тәмле ашлар белән кунак итеп каршылый. Ике дөньяны да тигез күреп, намазларын укып, уразаларын тотып, садакаларын биреп, әти-әниләргә дуга кылдырып, мәҗлесләр укытып яшәп киләләр. Мәрьям белән Алинның икесенең бер көндә туган көннәре. Шуңа теләкләребез дә уртак булыр. Раббым, сезгә бар җирдә дә өстенлек бирсен. Никадәр генә сезнең башыгызга авырлыклар төшмәсен, белеп яшәгез. Иң олы ярдәмче ул үзе Хак Тәгалә. Бар йөрер юлларыгыз, эшләрегез, кадерлеләребез тик уңышлы булсын. Онытмый яшәгез. Сез бу җирдә ялгыз түгел. Ярдәм итәр өчен без кардәш, туганнарыгыз бар. Никадәр генә язмыш җилләре сезне сындырырга тырышсалар да, сез тал ботагы сыман яңадан бөгелеп, тураерга гына омтылыгыз. Көчле булыгыз. Үз-үзегезгә ышанырга тырышыгыз. Бәйрәмнәрегез көнендә берне телибез: саулык һәм олы шатлыклар. Балаларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, оныкларыгызның рәхәтен күреп, яшәгез дә яшәгез. Туганыбыз туган көнен бүген билгеләп үтә. Без беләбез, аны алда бары бәхетләр көтә. Бер елмайса, бар җиһанга җылылык бер кисыман. Аның яннарында булсаң, тарала ни бар томан. Саулыгың какшамасын да, уңышың артып торсын. Гомерең матур җырлардай алга агылып торсын. Биек кенә күтәр дә син, башкаеңны нык атла. Еракларда булса да ул безнең барын онытма. Хөрмәтле Мәрьям Юсуповна, юбилеегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Туганнарга урын бирәләр бит үрдәрә. Тормыш җиңелрәк, тормыш җиңелрәк, туганнарым белән бергәләр. Тормыш җиңелрәк, тормыш күңелрәк, туганнарым белән бергәләр.
яшәсәк иде, дингә терәгеңне, кардәшләрне ешрак күргәләр. Айлар, еллар үтә, яшәргә ни җитә, туганнарың белән бергәләр. Айлар, еллар үтә, яшәргә ни җитә, туганнарың белән